Дуслар, әле күптән түгел генә Сандугач Соловей фестивалендә катнашып, балаларыбыз белән күп җиңүләргә ирешкән идек. Һәм шушы җиңүләребез өчен безне Самарага Мирас фестиваленә чакырдылар. Һәм без бу фестивальдә бик теләп катнаштык. Инде менә бу фестиваль узды һәм безгә шушы фестивальдән бүләкләребез ниһаять килеп җитте. Без моңа бик шатбыз. Һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә Самара татарларына, шушы фестивальне оештыручыларга. Фестиваль яшәсен, озын гомерле булсын. Шушындый татар фестивален оештырганыгыз өчен, татар телен саклап калганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Алга таба да сезгә уңышлар телибез. Алга таба да сез шушы фестивальдә катнашырбыз дип өметләнәбез. Һәм шулай бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Балаларыбызның талантына шундый зур бәя биргәннәре өчен безнең мөхтәрәм жюри әгъзаларына бик зур рәхмәт сезгә.